Исәнмесез. Күңелсез була башласа, аренага Жириновскийны чыгаралар. Миңа шулай тоела. Бу юлы ул менә түрәләрне бераз сирәкләргә тәкъдим итте. Нинди принцип буенча 100 килодан артканнарны увольнять итәргә чакырды ул. Бакчада түтәл сирәкләгәндә нечкәрәк үсемлекләрне йолкыйлар бит, ә түрәләр арасында киресенчә тазаракларны йолкымакчы була Жириновский. 85 предупреждать его, 90 второе предупреждение, 95 третье. Жириновский фикеренчә, тазалык проблемасы гади кешеләргә дә хас. Алардан дәүләт бюджетына зыян гына, чөнки аларны давалыйсы бар ди. Шулай да тазару ул байлар бәләсе имди. Чөнки байлар зур тортлар ашый, ә гади халык пирожный. Анысын да елга бер генә. Ставит торт, огромный торт, он 2 куска торта съедает, а люди простые, может быть, одно пирожное в год. Менә шулай, түрәләр өчен чикләүне 100 кило дип куярга тәкъдим итә Вольфович. Инде хәзер иң четерекле сорау, үзенең авырлыгы күпме икән соң? Бабам, 95 килограмм ди. О, син безгә туры киләсең, рәхим ит. Он застрял. Это все потому, что у кого-то слишком узкие двери. Нет! Все потому, что кто-то слишком много ест. Уфада туган, ә хәзер Яшел үзәндә яшәүче бер ханым президент Россия булган. 39 яшьлек хатын үзенең чын исемен шулай алыштырган. Фамилиясе президент, исеме Россия. Бу турыда Башкортстан дәүләт телерадиокомпаниясе хәбәр итте. Әлеге яңалык дөрес булса, ЗАГС хезмәткәрләре өчен борчылып куйдым. Алар белән барда яхшымы икән? Беткәнме инде матур татар исеме? Менә мәсәлән, Ралина, Эвелина, Аврелия. Инде бердә булмаса, төрек яки Мексика сериалларын карагыз. Анда татарлар өчен тулы бер хәзинә бар исемнәр буенча. Менә бер паблик шул турыда шаян видео чыгарган. Казандагы балалар бакчасы бу. Фабио Асунсон, Вивиан Пазмантер, Каролина Дикман, Одион Вагнер, Мурилу Бенисиу, Отавию Аугусту. Шунда берәү комментарий калдырган. Безнең йортта Констанция исемле кыз яши ди. Әнисе дә әйтә алмый ди исемен. Телләрен сындырып бетерә. Бөтен подъезд белән шаркылдап көләбез дигән. Констанция! Ахырдан гадәттәгечә социаль челтәрләрне шаулаткан видео. Бу атнаны рус интернетында, татарныкында менә шушындый ролик йөреп чыкты. Кем бу, кайсы шәһәрдән, берәү дә белми, әмма бу видео шаккатыргыч та, гыйбрәтле дә. Нәрсәнедер эшләргә иренсәгез, һөнәрегез бер ара ялыктыргыч һәм күңелсез булып тоелса, зарланмагыз. Менә шушы видеоны карагыз да, татарлар әйтмешли, алга.